Финанс пирамидаһына йәлеп иткән өсөн 1 миллион һумга тиклем штраф. Дәүләт Думаһы административ яуаплылык тураһындагы кодекска үзгәрешләр кабул итте. Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы адвокат Динар Шакиров. Һаумыһыгыз. Саумысыз. Динар Наилович, һуңғы йылдарҙа Рәсәй банкы финанс пирамидалары билдәләре булған. Ул билдәләре тураһындағы да һүҙ бара. 3,5 ойошма эшмәкәрлеген теркәлгән. Бығаса бындай яуаплылык ҡаралмаған инеме ошондай ойошмаларға? Ни өсөн ул хәҙер генә индерелә ошондай үҙгәрештәр? Бugün көндә менә җинаәт кодексын алсак, бит 172.2 дигән маддәсе бар. Ул маддә 2016 елны кертелгән иде менә җинаәт кодексына. Шуннан бирле, менә мен бүген көндә тапшыруга әзерләнгәндә карап чыктым, судебный практика дип әйтәгәндә, судебный практиканы карап чыктым, җинаәт эшләре кузгатылып, бу маддә буенча. Шуның белән судка барып җитеп, һәм хөкем чыгарылган эшләр менә ике кулга сыйып бетә бармакларга. Бөтен Россия буенча. Бер тиҫтә генә. Әйе, шуннан да күп түгел. Әйе. Шуннан да күп түгел, бу 8 ел эчендә. Ни өчен? Чөнки бу маддәне менә кабул иткән кешеләр дип әйтәгәндә заманында разработать иткәннәр бит инде аны керткәннәр җинаәт кодексына җиндекләп эшләп бетерелмәгән маддә ул. Бүген көндә аның финансы пирамиданың термины да юк. Әлбәттә менә бүген көндә бер законда да ул ныклап кына отыйда язылган термины да юк. Ягъни нимә финанс пирамида дип атала, без әлегә әйтә алмайбыз. Ул һәрбер кеше үзенчә таләп итә инде аңлата. Ләкин бүген көндә законга ярашлы менә именно ничек кенә нинди фирма, юридик фирма шушы нигә туры килә инде терминга, андый гына аңлатмасы юк законда. Шуңа күрә тикшерүчеләр бит инде менә җинаәт эшләрен кузгатканнан соң да алар бит тикшерә башлыйлар да һәм килеп терәләләр бит инде менә шушы фирмаларны бүген көндә создавать иткән кешеләргә җаваплыктан китү мөмкинчелеге бар. Чөнки статьясы шундый, менә маддәсе шундый бүген көндә. Һеҙҙең тәжрибәгеҙҙә ошондай финанс пирамидаларға, уларға оҡшаш булған ойошмаларға алданып, һеҙгә мөрәжәғәт иткән бармы кешеләр? Әлбәттә бар. Минем җинаәт эшләре буенча зыян күрүчеләрне инде яҡлаган чаҡларым булды. Әле дә бүген көндә андый эшләрем бар. Күберәк инде кешеләр, ул бит инде бөтен яҡлапта бер сәбәбе була инде аны. Кешенең ничек тә булса тизерәк, җиңелерәк, зурырак аҡса эшләп алырға. Күбесе шуңардан килеп чыга инде. Һәм кешенең ышанлыгы инде доверие дип әйтәгәндә, довериегә кереп. Ягъни аңһыҙлык һәм ҡомһоҙлоҡ дип әйтергә мөмкин инде. Кыскача гына әйткәндә шуңа килеп терәлә инде. Бүген көндә менә минем эшләремнән, үземнең җинаәт эшләреннән кереп караганда инде күп кешеләр менә үзләренең акчаларын, булган буш акчаларын бирәләр инде һәм ничек тә булса күбрәк процент эшләргә диеп, кешеләр бит инде алдап алалар акчаларын. Бар бит инде менә примерлар. Ничек тә булса 300 квартиралар алырга, 300 җир участоклары алырга дип кешеләрдән шул акчаларын алып һәм алдап, алар алданып калалар, җирсез дә калалар, квартирасыз да калалар, акчасыз да калалар инде. Бу финанс пирамидаһының төп билдәләре ниндәй була? Ул команда йыйыу, я булмаһа ниндәйҙер сумманы һалып, ҙуррак килем алыумы, ниндәй шарттары бар һуң? Финансы пирамиданың менә иң төп менә җинаәт эшенә килгәндә, инде җинаәт эшләренә килгәндә, иң төп дип әйтәгәндә основаниесе кешедән акчаны алып, ул бит аңарга обещать итә бит, допустим, ала икән 100% обещать итә. Аның мөмкинчелеге юк. Аның активлары юк. Аның мөлкәте юк. Бүген көндә счетларында запас акчасы юк. Әлбәттә, ул акчаны бит кайтарырга кирәк. Әлбәттә, ул аны алып, финансы пирамиданың бөтен структурасын согласоваться. Яңа кешеләрдән алган акчаны, элеккәрәк билгән кешеләргә акчаны биреп, шулай торып киләләр дә, кайсыдыр моментка чаклы, шунан бирелмә башлау белән юкка чыгалар да куялар. Кешелә юк, аксала юк. Акчада юк. Бүген көндә кызганычка каршы менә җинаәт кодексына кереп әйткәндә, күбесе, шушы кешеләрнең күбесе инде мошенничество статьясы буенча, 159 маддә буенча җаваплылыкка тартылалар. Но статья буенча күбесенең шушы җәзасы бик җиңел була аларга. Алар инде теге 3-4 елга бирәләр дә аларга, уларның 2 елдан чыгалар дигән күп төрмәдән. Шуңа күрә алар бит аңлыйлар, алар миллионлаган акчаларны кайтармайлар кешеләргә. Ул эшләмәй, аларның берәйбер дә алып булмай, алар исеменә берәйбер дә оформить ителмәгән бит инде. Аларның квартиралары да юк, йортлары да юк, машалары да үз исемендә түгел, акчалары да үзләренең счетында түгел, әлбәттә. Шуңа зыян күрүчеләр үзләренең акчаларын кайтара алмайлар. Бер ничек кайтара булмай бында, бу соракта. Бу очракта
только жаза. Менә мин инде үзем теге зыян күрүчеләр белән эшләгәндә әйтәм инде. Сез менә беренче көненнән үк сизеп каласыз икән, сезнең мошенниклар акчагызны биргән, допустим, финансовый пирамидага биргән очракта инде. Сез бүгеннән үк әйтегез, менә минем основной сумманы кайтарыгыз, төп сумманы кайтарыгыз миңа и процентлар белән бүген үк кайтарыгыз, допустим, менә или иртәгә. Билгеләгән көнне кайтармайлар икән, шул ук көнне спакасын түгел инде сразу полицияга мөрәҗәгать итәргә кирәк, 102 номер белән звонить итеп, сразу устный гына гаризаны язырга кирәк, любом случае әйтергә кирәк. Әмма мөрәҗәгать итмәйләр бит әле. Бу турала инде бөтен булган пирамида емерелеп төшкәс кенә беләләр гадәттә. Ну, менә шуны әйтәм бит, шушындый очракта сез менә сизәсез икән, сезне алдайлар икән. Куелган көнне әйттегез, юк икән, сразу мөрәҗәгать итәргә. Шул вакытта гына менә көнендә, сәгатендә мөрәҗәгать иткән кешеләр генә, алдан мөрәҗәгать иткән кешеләр генә нинди дә булса акчаны алып калырга мөмкинчелеге бар. Калганнар иң соңыннан һаман өмид итеп, ышанып яткан кешеләргә алар берәй дә алмаячаклар. Кызганычка каршы дөрестлеге шул, менә бүген көндә чынлык шундый. Бер тиен дә акча да берәй дә алмайлар, кызганычка каршы. Финанс пирамиданы ничек атарга әлеге вакытта һаманда дөрес кенә законда ничек атала әле юк тинеге шулай бит аталышы. Шулай да бындай оешмалар бар. Һәм улар үзләрен икенче төрле хәйләкәр аламдар менән үзләрен икенче төрлерәк итеп тәкъдим итәләр. Әлбәттә инде бүген көндә берсе дә Селтәрле маркетинг мәсәлән. Һәм башкаһы. Шулайрак бүген көндә берсе дә финансовый пирамида дип теге фирмасын атамай инде, әлбәттә. Алар төрле яклап кешеләрнең ничек тә булса төрле формалар белән алдарга тырышалар бит кешеләр. Ничек тә булса кешенең акчасын алырга дип. Әйтегез, шуларның беренчеһен һанап үтәйек әле тамашачыларга, бuna танышһындар, ихтәрендә калһындырсын. Беренче формаһы. Мәсәлән, селтәрле маркетинг аша сакыру пирамидага тагыла нинди формалары бар. Һәм әйттегез, арзанракка фатир алып калу мөмкинлеге. Әлбәттә, менә җирләр буенча бит инде бар кешеләр, менә кара риэлторлар дип әйтәйек, төркемнәре бар бит инде бүген көндә. Ничектер социаль жилье алабыз дип, 300 хакка жилье алабыз, шулай иттереп инде төркемнәр алабыз, фатирлар алабыз дип алдаучы кешеләр бар бит инде бүген көндә. Акчалары менә төрле әйберләр, менә косметика нидер буенча, шуның буенча группалар җыеп акчаларын җыялар да кешеләрнең шундый чаклар да бар инде, формалар. Аны төрле, булай теге хәзер генә бөтенсенә кабатлап үтелмәймен инде. Әмма төрле формалары күпәйә. Һәм психологик алымдарды да кулланалар бик оста. Әлбәттә кулланалар. Бүген көндә мошенниклар бит инде менә шул кешенең бүген көндә инде мин теге менә кеше телефонны алу белән беренчедән башлана бит инде ул теге мөрәҗәгать итәләр дә, телефонны звоноктан башлана, и кеше уже менә ләгеп кала инде. Ул кармакка ләгә и все. Шуннан башлап менә нинди генә формалар булмады, мин теге төрле чаклар полиция хезмәткәрләре дип тә звонить итәләр, ФСБшниктә бүген көндә Украина яклап та, шуннан бөтен яклап та менә имештә сезнең акчагыз Украинага китә икән дип, шулай дип тә алдайлар бит инде бүген көндә менә акчагызны алалар, шулай эшләгез дип. Һәм җә булган акчаларын алалар, җә булмаган акчасына еще кредит алдыртып, ул акчаны да алып китәләр. Кредит алган соракта тагыла талап күсәя бит әле. Бу һеҙҙең кредитығыҙҙы ҡайтарыр мөмкинлеге бар, һәм башҡаһы. Бына шундай алданған осрактар менән, зыян күрүселәр менән бармы һеҙҙең арағыҙҙа? Бүген көндә менә сез СМИда бит инде ҡарап торабыҙ, бик ҡурҡыныс хәлдәр. Безнең бүген көндә безнең илебездә бара, менә азаҡы бар 10 көн 2 атна эчендә бик активлашты ул. Менә мошенниклар нәрсә эшләйләр бүген көндә? Бүген көндә башта кешене алдайлар бит инде, довериегә керәләр, алдайлар, кредитларны форма итәләр, анда 1 миллион, 2 миллион, 5 миллион, 10 миллион акчасын урлайлар. Шуннан соң ничәдер вакыт үткәннән соң имештә ярдәм итәрәк буларак дип предложениелар чыгаралар бит. Менә сез, допустим, банктан алгансыз икән, сез банкка бирергә тиешсез икән 10 миллион акча, сез барырга тиешсез, допустим, банктың банкоматын шартлатырга тиешсез, җандырырга тиешсез. Шул очракта имештә страховой случай дип, тегеләй булай дип, сез акчагыз кире кайтачак дип шулай итеп кешеләрне алдайлар. То есть кеше акчасыннан гына да мәхрүм булмай, монсы мәхрүм була беренчесе. Икенчесидән бит бу бүген көндә бик каты җәза моның өчен каралган. Шуңа күрә ул үзләрен алар акчасыз гына да кала түгел, алар үзләрен төрмәгә дә илтеп тыгалар. Ягъни улар тәүдә кармакка эләгә, алактан тозакка эләгә. Әйе. Шундай куркыныч хәлләр менә бүген көндә, менә азакы 10 көндә искә алып торсак, менә шундай куркыныч хәлләр. Бер ничектә бер мошенниктә сезгә акчасын бер кашын да кайтармаячак. Бер тиенендә. Бу очракта только 102-га милицияга звонить итеп, полицияга звонить итеп, бүген көндә ничектә булса аларны табып карарга. Табып булса, табырлык булса алар табалар инде. Табырлык булмаса Аллаһ хәппәр шуның белән. Динар Нәлеш, тамашачыларга ниндәй кәңәштәр бирәһегеҙ? Телефонда алмаска, тәэсиратта? Ну, беренчедән, әлбәттә, менә һәрбер кешенең бит инде дуслары бар, туганнары бар. Теге бергә эшләгән дуслары бар бит инде. Менә контактлар бар бит инде, ул билгеләнгән.
Менә шуннан башка бүтән телефон алырга кирәкми, бүген шундый заманы. Кызганычка каршы шулай. Алырга кирәкми. Сезне кемдер эзләй икән, табасы килә икән, бары сезне табачак. Дуслар аша, туганнар аша, эш аша табачак. Шуңа күрә беренчедән телефон алмаска кирәк, чөнки менә минем практикада бар инде высшее образование, югары белем белән кешеләр, руководитель булып эшләгән кешеләр 5-10 миллионнарын бирәләр. Менә уйламаган җирдән, менә руководитель булып эшләгән предприятиенең руководительләре, оешмаларының главврачлар бар, менә минем бүгенгә менә карап торасың, яшь кенә, ул бит 60-70 яшьлек бабай әби түгел. 30-40 яшендәге югары белемле кеше матур итеп бүтән акчасын портозып биргән бит инде. Шуңа күрә беренчедән әлбәттә телефон алмаска, чөнки телефон алсагыз сез кармакка эләгәсез. Икенчедән инде менә бүгенге көндә бит инде банклар бит инде югары процентлар белән акчаларын вкладларга салалар. Бүгенгә 20-21%. Шундый крупный банклар бар бит инде, зур банклар. Сез 500 мең акчаны салгансыз икән, бер елдан сез аны 600 мең итеп аласыз. 1 миллион салгансыз икән, 1,2 итеп аласыз бер елдан. Үзегезнең акчагызны да аласыз, процентын да аласыз 20%. Ә финансы пирамидага салган очракта сез үзегезнең акчагызны күрмәйсез, процентын да күрмәйсез. Шуңа күрә әлбәттә икенче ягыда бар бит әле бүгенге көндә агентство по страхованию бар. То есть сезнең вкладларыгыз в любом случае банкка салган очракта 1 400 чаклы страховкасы бар аның. В любом случае сез 1 400 чаклы 100% үзегезнең акчагызны кайтара алачаксыз, нәрсә булса да банк белән. Шуңа күрә әлбәттә мин инде менә мөрәҗәгатьләрем шул тәкъдим итәрем инде беренчедән алмаска, икенчедән шул акчаларны лучше шунда салса, проценты может быть 20% булыр, 100 түгел, 50 түгел, зато шул акчагызны саклап каласыз. Финанс яктан белем талап ителә димәк. Әлбәттә. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгә өчен һәм кәңәшләрегез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда адвокат Динар Шакиров булды. Финанс пирамидалары тозагына нисек эләкмәскә дигән сорауга җавап эзләнек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.